Ямаширме авылының милли үзәге мәдәният йорты кунакларны бусагадан ук гармунда уйнап милли ризыклар белән каршылыйлар. Милләтнең теле кайчан яши, кайчан сакланып кала? Менә шушындай матур авылларда, татарлар яшәгән җирдә безнең телебез, гореф-гадәтләребез сакланып калырга тиеш. Балаларның инде милләттән булуларына карамастан бер-берсе белән дус, тату яшәргә инде кичкенәдән үк өйрәтәләр. Мондагы мөхит тә башкача. Татарстандагы төрле халыкларның уеннарын уйныйлар, җырларын җырлыйлар, гореф-гадәтләрне яңарталар. Ямаширме балалар бакчасындагы сабыйларны әнә шундый үрнәктә тәрбиялиләр. Бу бакчага 84 сабый йөри, ул берничә тапкыр республика күләмендә иң яхшы билингваль бакча булып танылган. Туган телдә һәм ике дәүләт телендә белем бирәләр. Каюм Насыйри премиясе лауреатлары милли мәгариф буенча районда методик үзәк ролен үти. Татарларның Нәүрүз бәйрәмен үткәрсәк, русларның Масленица бәйрәме һәр вакыт үткәрелеп килә. Җәй айларында төрле милләт уеннарын уйнап, менә төрле милләтнең бәйрәмнәрен дә оештырып алабыз. Әлеге тәҗрибәне мәктәптә дәвам итәләр. Ямаширме мәктәбенең 120 еллык тарихы бар. 1903 елда рус-татар училищесы буларак эшләгән. Хәзер туган телдә укыталар. Тел һәм мәдәният кенә түгел, йолалар, инде онытылып барган һөнәрләр саклана. Яшь буынга тапшырыла. Татарстанның халыклар ассамблеясы вәкилләренә кәрҗин үреп күрсәттеләр. Бабайлардан калган һөнәрләрне яңартабыз. Үзем белән горурланам. Чөнки без аны яңадан тырышабыз. Бу кылышларын Яшь буынны батырлар үрнәгендә ватанпәрвәр шәхесләр итеп тәрбияләүгә зур игътибар бирелә. Туган авылларыннан бүген берничә егет армия сафларында хезмәт итә. Махсус хәрби операциядә катнашучылар бар. Фәрит Мөхәммәтшин мондый чорда бердәмлекне саклау аеруча мөһим ди. Республикада халыкара дуслыгы, аңлашу инде бик урында тора, беренче урында тора дип әйтим. Мөһим мәсьәләләрне карау, халыкара тынычлыгы, аңлашу, яшьләребезгә патриотизм һәм тәрбия бирү, башка мәсьәләләр. Утырышта милләтнең үсешен милли мәгарифтән башка күз аллавы кыен дигән фикере яңгырады. Шуңа күрә яшь буын белән эшләргә кирәк. Фольклор ансамбльләре, төрле түгәрәкләр оештыру, туган телдә олимпиадаларда катнашу. Халыклар арасында, төрле дин кешеләре арасында үзара хөрмәт, тату яшәргә омтылу, бер-береңә юл кую, бер-береңнең ихтияҗларына игътибар итү, без буны күрдек. Утырышта Фәрит Мөхәммәтшинга биредә халыклар дуслыгы йорты ачуларын сорап мөрәҗәгать иттеләр, чөнки төрле милләтләрне берләштерүдә Биектау районы республикада үрнәк булып тора. Фәрит Мөхәммәтшин мәсьәләне үз контроленә алды. Районда 31 төрле милләттән булган халыклар яши, күпчелеге татарлар, тик шулай да һәрберсе үз телен, динен, мәдәниятен саклап кала алган. Күрше халыклар белән дустанә мөнәсәбәттә яшәү һәм бердәмлекне саклау төп максатлары. Инзилә Хөсәенова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.